Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүген без яңа хәреф өйрәнәбез. Ул хәрефнең исеме ра. Һәм инде безнең алиф хәрефе менә шулай языла торган булса, мин мышка белән язам, шуңа минем мәзәкеррәк, ул сезнең дәфтәрдә тигезрәк килеп чыгарга тиеш. То ра хәрефе ул безнең урак сыманрак, менә шулай уска табан төшеп китә инде. Әгәр дә хәреф өстендә сызык килсә, любой хәреф өстендә, менә бу сызык инде а авазын бирә. А. Значит, бу безнең ра һәм аны кушсак, ра килеп чыга. Ра. Әгәр дә хәрефнең астында сызык килсә, менә бу астагы сызык ул гел и авазын бирәчәк. И. Р, и. Ри килеп чыга. Ри. Ри дип укыйбыз. Һәм хәрефнең өстендә өтер килсә, менә бу өтер ул у авазын бирәчәк. У. Ру. Ру. Һәм укыйбыз. Ра, ри, ру. Һәм китаптан укып карыйбыз хәзер. Бисмиллах. А, и, у. А, и, у. Менә бүгенге яңа хәреф ра, ри, ру. Гарәп телендә уң яктан сул якка укыла сүзләр. Уң яктан сул якка. Һәм беренче аваз ул а дип укыла. А. Һәм р хәрефе килә. Р. Менә бу значок түгәрәк. Ул авазны истәмәскә дигән аңлата инде. А да түгел, и да түгел, у да түгел. Просто р дигән аңлата. Р. Ир. Ур. Р. Ир. Ур.